Югары Ширеккүл авылында яшәүче кадерле сеңлем, опабыз, Вазилә Мөгаллим кызы Шәйдуллинаны 50 яшьлек күркәм юбилей белән ихлас котлыйбыз. Аңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, эшендә уңышлар, гаилә иминлегендә, якыннарыңның игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомер кичерүен телибез. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә. Бер-береңә терәк кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганна килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Сәламәт бул, күңел күгең һәр чак аяз булсын, болыт кунмасын, бәхет белән җитәкләшеп, бергә үз әле син гомер юлларын. Иң изге теләкләр белән апаң, җизнәң, балалар һәм дә барлык туганнары. Хөрмәтле Азимә Мөгаллим кызы, алтын юбилейгыз котлы булсын. Туганнарыгызның изге теләкләре кабул булсын. Киләчәктә дә якыннарыгыз өчен кадерле, кирәкле кеше булып, туганлык җепләрен саклап, бердәм булып яшәргә язсын. Туганнарыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе сезнең бәйрәмгә тагы да ям өстенә ям өстәсен. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künleri tirilir, var şadlığı kaygısı. Dilmesin bəgiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğanın tuğan üçün kirek, biz bir-bütün buluyk demək. Küngüllərinin türlerindən çığa bit ol şul telek. Birge bize bit köşlü, iğne kuyvanda. Matur uyları bilen yaşa, küngül jırlap durğanda. Tuğanın tuğan üçün kirek, biz bir-bütün buluyk demək. Küngüllərinin türlerindən çığa bit ol şul telek. Biz bir-bütün buluyk demək. Küngül
бит ул шул